Мисал өчен, мин монда яздым инде. Мисал өчен, сез 50 балл ясадыгыз дәеме киләчәктә инде. Таптыгыз ди өч кеше. Алар бит инде төрле балл ясыйлар. Кемдер 10 балл ясый, кемдер 20 балл ясый, кемдер 40 балл дигәндәй. Монда мисал өчен бер кешегез 10 балл, икенчесе 20 балл, өченчесе дә 20 балл ясады. И барлыгы менә хәзер саныйбыз, монда сезнең 100 балл чыкты. Һәм бу безнең беренче баскыч. 100 балл булгач, карыйбыз без таблицадан, мин сезгә җибәргән таблицадан. Доход 180 сум. Бу беренче баскыч, иң астагы баскыч. Консультант буласыз дигән сүз. 100 балл монда. Беренче баскыч. Сез 50 балл ясадыгыз. 50 балл ясамасак, безнең доход булмый. Безнең бөтен астагы балларыбыз, доходларыбыз өстәге кешегә китә. Шуңа күрә 50 баллны ясарга киңәш итәм киләчәктә, әгәр дә эшлисе булсагыз. Монда шулай ук потребительләр куштыгыз. Ну, шулай ук өч кеше кушылган бит инде. Бу кешегез тапты, монда 25 балл ясап куйды аның кешесе. Ул кеше тапты, 25 балл ясап куйды. Менә төрлечә була бит. Яисә сез табасыз, алар табасыз. Бусы тапты. Мисал өчен 50 балл ясап куйды. Менә монда общий количество саныйбыз. Безнең чыга 200 балл. Таблицадан карыйбыз, кем ул безнең. 200 балл булганда, ул безнең старший консультант була. Һәм доход 720 сум. Менә шулай бара безнең маркетинг план. Доходларыбыз.